«Экспресс-Крас Татари», 33 год. Автор Симский. Республика тарихы турында ул еллардагы газетада басылган мәкаләләр аша. Эдуард Хайруллин туган якны өйрәнүче фотограф, дизайнерлар белән ярты ел дәвамында газета, хат, шигар һәм афишларны архивларда эзләгән. Монда яңарак оешкан республиканың 200 еллык тарихы сурәтләнә. Лето наступает, и как отдыхали 20-е годы? 20 елларда кешеләр җәй көне ничек ял иткән? Ачыкланганча Идел буенда Маркиз утравы булган. Анда эшчеләр өчен профсоюзлар палаткалар куйган. Шунда арзан бәягә генә ял итәргә мөмкинлек була. Утрауга Казанның Кабан күленнән теплоход йөрткәннәр. Шуны мәкаләдән укып белеп була. Ул чордагы көн күреш, кыенлыклар һәм халыкның кызыксынулары. Мисал өчен хатын-кызлар эшкә, балалар примитивка дигән шигар аңлатмасы. Соңгысы сабыйларны тәрбияли торган урын икән. Алар йортларның үзләрендә үк урнашкан була. Монысы 21 елда Тәтештә тотылган 1 тонналык кырпы балыгы мөгъҗизага тиң вакыйга. Архивные документы, фотографии, газетные статьи. Мәкаләләр нинди шрифт белән басылган, без аны саклап калырга тырыштык. Мәсәлән, текстта тыныш билгеләре куелмаган икән, шул килеш калдырдык. Китап үзенчәлекле алымнар кулланып язылган. Сул як битендә 20 еллардагы фотосурәт, уң якта хәзерге заманныкы. В 20-е годы были популярны плакаты прежде и теперь. 20 елларда инкыйлабка кадәр һәм аннан соң тормышның ничек үзгәргәнен сурәтләгән плакатлар популяр иде. Моны истә тотып, мин дә Татарстан элек һәм хәзер исемле китапны шуның нигезендә чыгарга булдым. Узган гасырның 20 еллары һәм безнең гасырныкы. Тарихны хәзер билгеле башка шартларда язабыз. Әмма тасырның гасырлык тәҗрибәсен бүгенге буында онытмый. Вероника Гайнетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер «Синең күзләр» фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.